Тағы бір сезініштер бар. Күптен түгін Қазанда года в день 125-летия поэта. И сразу же после этого установилась традиция празднования дня рождения Габдуллы Тукая у этого памятника. Делегации из разных регионов России, в том числе и первого считают своим долгом прийти сюда, поклониться великому поэту и возложить цветы. Уверены, что эта традиция никогда не прервется. И, как говорил другой великий поэт, к памятнику Габдулле Тукаю никогда не зарастет народная тропа. Мы гордимся тем, что памятник стоит в непосредственной близости от татарского культурного центра в так называемой Татарской Слободе. Памятники Габдулле Тукаю стоят во многих городах России. В Казани, Москве, Санкт-Петербурге, Уральске, Троицке, Астрахани, Челябинске, в других городах мира, в Казахстане и в Турции. Творчество Габдуллы Тукая широко известно специалистам и представителям общественности. Он прожил недолго, всего 26 лет, но оставил после себя огромное творческое наследие. Благодаря Габдулле Тукаю татары и представители тюркских народов всего мира узнали великих русских поэтов Пушкина, Лермонтова и других. Его поэма была превращена в балет и ставилась на подмостков таких театров, как Мариинский и Большой. Бытует мнение, что Габдулла Тукай не был в Москве, но это не совсем так. В одном из своих последних путешествий, а именно при поездке в Санкт-Петербург, он приехал в Москву на Рязанский, ныне Казанский вокзал, и уехал в Санкт-Петербург с Николаевского, ныне Ленинградского вокзала. И обратную дорогу он совершил тем же путем. Доподлинно неизвестно, чем занимался Габдулла Тукай в ожидании поезда, но хотелось бы верить в то, что он нашел время, походил по Москве и подышал московским воздухом.
Вспоминается у меня, например, в памяти празднование столетия Габдуллы Тукая в колонном зале Дома Союзов СССР. А было это, если посчитать, сегодня 138-я годовщина, 38 лет тому назад. Вел это, можно сказать, грандиозное заседание председатель, тогдашний председатель Союза писателей СССР Сергей Владимирович Михалков. И в своем приветственном и очень ярком выступлении он сравнил Габдуллу Тукая, великого татарского поята, с великим шотландским поэтом Робертом Бёрнсом и великим русским поэтом Михаилом Лермонтовым. И подчеркнул, что хотя они и жили в разное время, но возраст у них был примерно одинаковый, и великие поэты трех великих народов мыслили, чувствовали, любили и творили одинаково. Поздравляю всех с праздником родного татарского языка. Тукая безне бир кайшанда онотмайбыз. Без аны яратабыз, зурлыйбыз, шигырларын иренебез. Татар теле курсларына йөрүче укучылар шулай ук Тукай иҗатын яратып иренәләр. Бирегә без Юнисова кабиләне чакырабыз. Нәҗибә Сафина шигыре иске олы көнендә уйлану. Шыққан шығын бар мұйын? Неге шулай ертә кетіп бардым? Біздің дүния шулай тар мұйын? Ташқынларының ғымыры язда, білән, ярларға да сыймай жырларын. Әлләр ішіп кенә қысыла да, тарая шул яры шырларының. Тек ярларыны қысып түгіп болмын, олық мама деген назларының. Кырык атламларды үтеп шығу, исемнәрі қайтты қазларының. Яшынларды яшырып буламыни, сен кетмәдің біздің күңілдән. Сен халқымның жаны толып ташқач, бар ғалымге ахыры дөбілген. Сені бүгін іске алу күні, шындый йыла біздің халықтан. Ниші қылытсыңлар күңілдердің, сен қаяшы болып қалықта, сенің бар ижырлап бұ дүниядан, кетіп барған күнің Тукай жан. Чешмә жырлап, кеше елап туа, жырлап кеткәнің еш қайшан. Әкәрин, фамилиябыз біздің Мәскеу қызы болса да, татарша, соф татар тілінде сөйлесем, мен де оның әдісі әнісіне, һәм әлбәттә татар тілі оқытушысына, Осия Файрахманиге зур рәхмәт әйтергә кирәк. Тукай һәйкәленә чәчәкләр салу тантанасын башларга тәкъдим итәбез. Yeah.
Сөйләсәгіз.
әрі күлжаны. Иннәк иннәк вағытта туған, дүнияға келген, милләттәшләр яшәгән, зыялылар арасында өз урынын тапқан, дуслар булдырған, хәтта үзе тәнкыйт иткән байларның ярдәменә игътибарына ирешкән. 1907 елда Габдулла Тукай Казанга кайтты. Аңа кадәр ул Урал шәһәрендә яши. Әйнде Казанга килгәнче Тукай Казанга килә дигән хәбәр Казан буйлап тарала. Тукай Казанга кайткан. Уральскийда татар телендә нәшер ителгән Фикер газетасы битләрендә кыю, ялкынлы милләт язмышы өчен борчылу хисләре тулы мәкаләләре белән киң татар җәмәгатьчелегенә таныш була инде ул вакытта. Әйнге Шүрәле поэмасы аның исемен татар илен һәр һәм 21 яшьлек Тукайны халыкка таныта. Бу гүзәл шигъри юллар барчасын сукландырган. Кем язган? Барысы да автор белән кызыксына, бик аңлаешлы, бик матур тел белән язылган бу поэманы яңа татар әдәбиятына беренче карлыгач дип санасак та була. Менә мин дә укымыйча үзә алмыйм, әйдәгез бергә тыңлап барыйк, саф татар телендә язылган Шүрәле поэмасының беренче үзеге. Нәкъ Казан атында бардыр бер авыл кырлай диләр, җырлаганда көешен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тормасам да, мин бераз, гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирен азмас тормала, чәчкән идем, урган идем. Микрофон укыйбыз, пожалуйста. Сиңа укымайсыз. Укыйбыз. Ул авылны һич өметмен, һәр яны урман иде. Ул булын яшерүләннәр, хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Ул авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суыда бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исе, яңгыр дә вакытында ява. Урманында кып-кызыл, ура җиләктә җир җиләк. Күз ашып, йомғанша һич шексіз жиярсың бір шелек. Бик хазур рәт-рәт тұра, ғаскәр кеме шыршынара, түплерімдә ятқаным бар, хәл жиым үкке барам. Юке қайынлар түбінде, қозғалақлар, гүмбәләр, бірге-бірлә өсе, аллы гүлді гүлләр, гүнжәләр, ақ, қызыл, ол сап-сары, зәңгәр яшелдән шәшкәләр, һәр тараф тарафка матур исләр, шәшкәле бу шәшкәләр. Үпкәлеләр шәшкәләрне, төрле төсле күбәләкләр, килеп киткән булып, тагы да шунда шүгәләр. Бер вакыт чук-чук итеп сайрый кылайның кошлары, китә җаннарны кисеп, яры садайы кошлары. Монда бульварлар, клуб, һәм танцевальня, цирк та шул, монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман, читләре күренмидер, диңгез кеби, биниһая, бихисаптыр, гаскәре Чыңгыз кеби. Кыл дитеп искә төшәдер, наннары, дәүләтләре, бар бабайларның моны күрсәң, бөтен сәүләтләре. Ачыла алдында тарихтан театр пәрдәсе. Ах дисең, ник булайсың? Без дә хакның бәндәсе. Менә игътибар итегез әле соңгы 2 елны. Рәхмәт. Тукайның чагыштыру юллары гына түгел, гаскәре Чыңгыз кеби. Ачыла алдында тарихның театр пәрдәсе. Үткән тарихыбызның, дәүләтебезнең юкка чыгуы белән борчылып язылган юллар бу. Чагыштыру юллары гына түгел. Һәм шуның өчен беренче бүлеге шулай әйтәде. Ак ник, ак дисем ник, без булайсың, без дә хакның бәндәсе. Эштә, тормышта
Уральскида төпләнеп барганда фикер газетасы һәм журналлар ябыла, Тукай эшсез кала. Ә бу 5-7 еллар, сез беләсез инде 5-нче ел, беренче демократик революция, татар газета журналлары ачылуга киң иркенлек биргән вакыт, ләкин 7-нче елда кара реакциялар башлады һәм газета журналлары ябыла башлый. Һәм менә Тукай да Уральскида фикер газетасында эшләгән вакытта бу газета ябыла. Нишләргә? Яңа газета чыгару өчен керешергәме? Казаннан чакыру бар, әллә туган якка кайтыргамы? Туган як Казан һич тынды бирми. Уе белән инде ул Казанда. Бара шигыре шуның дәлеле. Хәзер сезнең каршыгызда татар моңнары бу җырны башкарачак. Рәхим итеп тыңлагыз. Якын итүчесе тик Аллаһы Тәгалә була. Дин белемен Казан артындагы Курлай авылында иман шартыннан башлаган Тукай Уральскида Мотыгыйлла хәзрә мәдрәсәсендә җәдитчә укып, дөньяви белемнәр алу белән бергә иске мәдрәсә программасын яхшы үзләштерә. Гарәп, фарсы, төрек телләрен, нишкәлекләренә кадәр өйрәнә. Иң кыйммәтле белем дин белеме була. Тукай динне беренче чиратта иман мәңдәсендә аңлаган, хөрмәт иткән. Шунлыктан Тукай гынахсыз яшь баланы да мәңгетен булып күренгән бу дөньяда идеал утын эзләп юлга чыккан дахины да Аллага таянырга чакыра. Хәзер таян Аллага дигән шигырьне укый Мәскәү кызы Камила Юнысова. Аның укытучысы монда 20 елдан артык белем бирүче балаларга Асиапа Рахмани. Бер татарча сүз белмәгән бала сезнең каршыгызда хәзер чыгыш ясый. Күп конкурсларда җиңеп чыкты инде бу кыз. Әйдәгез белән алкышлар белән каршы алыйк. Рәхмәт. Габдулла Тукай, таян Аллага. Әй бәһәле, әй кадерле. Әй, гәнахсыз яш бала, рәхмәтте бик киң аның, һәрдән паянсын Аллаға. Я Ходай, күрсәт дигән ушбу җиһанда якты юл. Ул рәхимле, әткән әнкәннән дә күп шәфкатьле ул. Сак әле киңлен синең, һичбер бозык уй күрмәгән, пак телен дә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пак җаның һәм пак тәнең, барлык вәҗидең пак синең. Син перештә булшыгысың, йөзләрең ап-ак синең. Кыйылдыга, ихлас белән тезләп дә кыйбла каршына. Бел аны, керсез күңелдән тугры юл бар каршына. Әй бәһәле, әй кадерле, әй гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның. Һәрдән таянсын Аллага. Соңгы елларында Габдулла Тукай балаларга багышлап бик күп
күп шигырьләр яза. Менә хәзер генә яңгырап китте, таян Аллага. Хәм Шүрәле, Суанасы поэмасы, Кояш һәм ай, Кызыклы шәкер. Менә хәзер Кызыклы шәкер шигыре сезнең каршыда яңгырар, аны укый сезгә шулай Асия Парахманинның укучысы Алина Габитова башлады. Кабула Тукай кызыклы шәкер. Әйдәле, Акбай, өйрәнсен арт аягы борылырты. Алма, алма, туптырды, тез утыр, яхшы утыр. Ни кызыклыйсың болай син? Мин әле бик кечкенә, мин туганга тик 2 айла булыр. Я, 3 кенә. Юк, йөрәмим, мин өйрәмим, мине уйныйсам килә. Шул болынарда ятасы, шунда алмыйсам килә. Эх, жүрләр май-май, тырыш яшләй, зурайга жайсу, картаяп каткач буыннар, эш белү уңайсыз ул. Дәвам итәбез, кадерле тамашачылар. Безнең бүгенге кичәбездә Тукайның шигырьләре күп яңгырар. Шуның өчен сез арып талып утырмагыз, әйдә без рәхәтләнеп, аның безгә әйтергә теләгән фикерләрен күңелебезне салып тыңлыйк инде, яраймы? Кешене ышаныч дигән бөек көч яшәтә, шуңа җигәр бирә. Һәр мөэмин мөселманның андый кеше көче ышанычы билгеле иман. Иман ул иң элек Аллаһ Тәгалә. Илахиятка ышану булса, икенчедән ул сафлык, рухи пакьлык, изгелек, шәфкатьлелек һәм киләчәккә якты өмет белән карау. Габда Тукай исәбуларны нык белгән, шул төшенчәләр белән яшәгән, аларга инанмаган хәлендә өметен җуймаган, иҗат иткән. Апасы Газизә үзенең истәлекләрендә кечкенә Габдулланың бер кишне яңа шитекләрен кочаклап, ятып йоклап киткәнен һәм гаеткә соңга калуы турында истәлек яза. Менә шушы биографик деталны без хәзер ишетербез. Бәйрәм дә сабыйлык вакыты дигән шигырендә Тукайның. Аны укый безгә Мәскәү егетләре ансамбленең җитәкчесе, җырчы, продюсер, гомумән олы җанлы дустыбыз Рафик Валитов. Сабый вакытын сагынмакта һәр шагыйрдә, ачык тәмле хыялдыр бу һәр шагыйргә. Бәйрәм җитсә, минем дә исемә төшә. Уйнамак кеше була балалар белән бергә. Төшә искә, бәрәкәт ич яткан чагын, уйла кайчан таң дип ул атмаган таңын. Тәти читек, тәти күлмәк ыштанларны баш астыма иеп куеп яткан чагын. Таң алдыннан ялгыз йоклап киткән чагым. Төшемдә дә урлы бәйрәм көткән чагым. Әнкәйнең тавышлары колагымда. Гаеп китте, торып калдым, торып калдым. Таң аткачтан урам буеп чапкан чагым. Гынаксыз килеш ләззәт хызур тапкан чагым. Корбан ите, төрле тәмле аш өстенә гаеп укып келәтлә кайткан чагым. Уйласаң ул якты көнне киләк үзгәш, хызурласын инсан өчен бу хәл бу яш. Бәйрәм көнне күктән җиргә нурлар ага, әйтерсеңлек чыккан бу көн ике кояш. Тәңгере, чигенче яшемнән синнән сорыйм, теләгемне синнән сорамый кемнән сорыйм. Бәйрәм көнне бер генә сабый булып торыйм, рәхәтләнеп, сикереп, көлеп, уйнап йөрим. Менә Тукай шушы гаеткә бару бәйрәмен искә алып язылган шигыре. Хәзер, кадерле дуслар, мин сезгә Габдулла Тукайның әнисе турында да бераз гына сөйләп үтмәкче булам. Чөнки аның әнисе турында күпләрегез белми торгандыр аның язмышы турында. Аянычлы, фаҗигале язмышлы аның әнисе дә. Тукайга менә шушы сәләт, шагыйрьлек таланты әнисеннән күчкән. Чөнки Мәмдүдә апа кирәк чакта шигыр белән җавап бирә торган булган. Мәгълүм булганча, башта 19 яшьлек кызны
43 яшлык Мөхәммәт Гарифкә кияүгә бирәләр. Бу никахтан Габдулла Жан туа, ягъни Габдулла Тукай. Шулык елның август айында Гариф мулла вафат була. Иренең үлеменнән соң Мәмүдә белән аның нәни улына урын бетә. Алар яңадан эшлегә Зиннатулла хәзрәт янына кайталар. Зиннатулла ул Мәмүдә, әнисе Мәмүдәнең әтисе, бик ярлы гаиләдә үсә Мәмүдә ханым. Әтисе мулла булуга карамастан. Бине дәме мәмдәнең ишәр суы аша ризыгы аз булган һәм 1888 елны әтисәне сасына Пушинкасына 69 яшьлек Мөхәммәт Шакир исемле мулласына кияүгә бирә. Шакир мулла яш һәм шибәр мәмдәдән бик көндәшкән, еш кына кыйный торган булган. Шул кынаулардан бу бәхетсез җан 1890 елның гыйнварында үле бала табаған өзі де вафат бола. Үләр алдынан Мәмүдә өз янына Ғабдулланы шақыра. Ола келгеш, әй балам, мен сені өстіре алмадым, бәхіл бол деп Ғабдулланы әкірін мен әсіе. Ұзақта өтмей, ғазатланып жан бере. Бу аның исемдә калганнар дигән автобиографик повестьләр. Менә җаннарны тетрәндермек өзелгән үмет шигырендә Тукай әнисенә йөрәгеннән сыкрап чыккан иң улы мәхәббәтен, иң изге хисен җиткерә. Бар күңелләрдән җылы, йомшак синең кабилен ташы. Шунда тамсын күз яшеңнең иң ачыгы татлысы. Йөргән Галим Мөхәммәт Гали ул 20-нче гасыр башында Тукайны күрү вакытенә ирешә. Һәм аның истәлегендә монда юллар бар. Көннәрнең берсендә Тукай Болгар номерларында үз бүлмәсенә утырганда бик матур бер җыр тавышы ишетә. Үзенең халык җырларына, халык көйләренә булган зур мәхәббәте аркасында ул чыдый алмый, коридорга чыга. Җыр тавышы тагы да якынрак һәм тагы да ачыграк ишетелә. Ирексез шул тавыш килгән якка китә. Ул вакытта бик сирәк җырланган көй булганлыктан, Тукай бу көйнең ни дике булганлыгын бәлдә тиз генә аңлап җитә алмый. Ишеге ярык кына калдырылган ачыл бер бүлмәдә килеп тукты һәм аның ишек яңагына башын куеп, тирән уйларга калып, бүлмә эченнән килә торган җыр тавышын тыңларга керешә. Ул бүлмә Сәгыйд Рәмиев бүлмәсе булып чыга. Һәм кроватьта ятып, моңлы калын тавыш белән әллеки көенә җырлаучы кешедә Тукайның иң яраткан җырчысы шагыйр Сәгыйд Рәмиев була. Башка вакытта Сәгыйд белән күбрәк шаярып сөйләшергә яраткан Тукай бик җитди кыяфәт белән аны бүлмәсенә керәде. Әй туган, нинди көй җырлыйсың син? Синең бу җырың минем аяк буыннарыма китте ди. Сәгыйд бер исенә китмәгән кыяфәт белән: нигә белмисеңмени? Әллүки ишли. Шуннан соң Тукай үзенең Милли моңнар шигырен язып, аны Сәгыйдтән Әллүки көенә җырлата һәм үзе дә аны шул көйгә яки Зиләйлүк көенә салып җырлап йөри. Әллүки. Тальян җыр театры солисткасы Хания Фархи белән бер рәттән җырлап 45 ел буена татар халкына хезмәт иткән талантлы җырчыбыз Хәмисә Хусаинова. Thank you.
Тукай халык җырчысы, аның шигырьләре, барлык язмалары да могҗизалы моң булып яңгырый. Аңа халык шагыйре исемен бернинди дә указ белән бирмәгәннәр. Менә моңа игътибар итегез. Тукайга халык шагыйре дигән исемне халык үзе биргән. Милләт дигән исем ул. Мине әгәр синеке дип исәпләсәләр, мин бәхетле язган Тукай. Ул милләт халык хыялын барлык хыялларыннан да татлырак санаган. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Хәзер тагын бер шигырь укып китәм. Рәхәм итеп тыңлагыз. Ана догасы дип атала ул. Менә киш зур авыл өстенә чыкты нурлы ай калкып, көмешләнгән бөтен илләр вә сахралар тора балкып, авылдан иртәнгә кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый, каты, тәмле вә рәхәт йокыга толган. Урамда өрмәкләр дә, авыл үлгән, тавыштын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңелен ачып, күтәргән кул дуага ят итә ул шунда үз улын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамагы мискенемнең тамчы-тамчы күзләреннән яш. Карагыз, шул дуамы инде Тәңре каршына бармас. Үз тарихында бик авыр язмышка дучар булган, туган халкының күңелен дә яхшырак аңлаган һәм бу уңайдан ул Сәрләүхәсез дигән шигырендә болай яза: Кузгатмакчы булсаң халык күңелен, тибрәтмәкче булсаң иң нечкә кылларын, көйләү тиеш әлбәттә ачы хәсрәт көен, кирәк түгел мәгънәсе юк көлке уен. Шагыйрьләр язган җырлар арасында тәфтиләүдән дә көчлерәк җыр юк. Нинди илаһи көч бар бу җырда? Тыңлыйм, бөтен дөньяны онытам, күңелем сызып кына елый. Әллә нәрсә бар бу җырда? Бер уйласам, Тукайның үз кичерешләре кебек, ятимлек, әнисеннән айрылу ачысы, күз яше. Бу җырның кеше күз яшендә түгел, ул син әллә кайларга, тарихка, язмышка алып кереп китә. Күңел нигәдер язмыш турында уйлана бер шулай. Бу җырның тарихы бик тирәндә ята. Нигезендә әрнү. Тукайның бу җыры безне мәңге азаплар өчен язылган шикелле. Бу юлларны үзенең иҗатының күп өлешен Тукайны өйрәнүгә багышлаган шагыйрыбыз Сибгат Хәким сүзләре. Хәзер тәфтиләү көе яңгырый, аны башкара Бозлык ансамбленең җитәкчесе, моңлы тавышлы җырчыбыз Рәйсә Кабирова. Thank you.
ярымдарының шиғырларында, проза әсәрлерінде бүгінгі күннің көп сұрауларына жауап тауып бұлар. Шуның үшін де Тоқай бізге яқын. Әйдегіз біраз ғана ойын ойнап алайық сіздің білен, риза болсаңыз. Ол фалашу деп аталайынды, әгәр әйтсәк, гадание, біз ойын иларында шулай ойынны ойнайдык. Қайсыдар бетіне аштырабыз да, бетін айтабыз, ондары қайсы юлдан оқырға, абзасын айтабыз, хам келешәйін тұрында мұна шу бұлабек қызықлы ойын еді. Әйдегі шу ойынны ойнап алайға. Бірден онға қадар, өзіңіздің яратқан сауыңызды айтыңыз, хам Тоқайының кеңесін тыңдарсыз. Альбинаға кеңесін Тоқайның. Яқын достым, сеніңа менен кеңес шу, кішілерге сіріңді сөйлемес бұл. Ішіңде нәрсе яңғанын өзің біл. Өзің қайғыр, өзің ұйыла, өзің күл. Мұна енді кеңес. 90-шы. 9. Ақ жүлер мақмай, тұрыш ершілей, зұрайға жайсыз ұл, қартайып қатқаш болмар, іш білу оңайсыз ұл. Рафик Табик тура келіп бітмейді ол кіші яштан жегіліп ішлеуші кіші біз біздің. Осипа, қазір сізге бар. Сегіз. Сегіз. Я Құдай, күн кеше емсіз, әбүгін ақ, ненде күн. Кеше сынды ғам бұйықты, әбүгін көңілім бітін. Мұна шошылды кеңеші, әйе сіздікі. Бақыты үшін мен жан атармын, татар бет мен, өзім де шын татармын. Таған. Беш. Кем білер қадырыңны жаның, дәртті көңілің болмаса, назы дәркімдерге ғыл, қаршында бұл-бұл болмаса. Өт, асыл. Таған кімдердің? Назиф апа, сізді бір номер айтыңыз енді? Жеті болды енді? Сегіз. Болды? Неке. Неше? Еке болды? Алты. Алты. Артқа бақма дақиым, идеал хаманда алда ол. Алға барғанларға тек табыла табылса, алла ол. Кім айтары бұл бағанда? Мұна менге. Айдағыз, 10-шы номер дәйт үші ұлмады бұлай? 10-шы. 10-шы. Күрәш жолында ар, тал, терлі, емген, үміт етме болышмақны сараннан түбен жанлы кішіден. Мұна үміт етері керек қолы жанлы кішілерге. Қайсы номер таң қалды? Тілеушілеріңіз бар ма? Үш қалды. Қайсыңызға? Үш. Бәделімсі. Жиғанда өлмей, қар бір ұңғырашқан, қам елні тапмай қалмай, қар адашқан. Бұл, ел қар вақытта дұрыс ел табыла. Міне Тоқайының дейді, ұлық кеңесшілері қалған біздің үшін, әйдегіз Тоқай жатын үйренді кітапларын оқиық. Қазан, ауылларына қайтып келу, шағырға ижаты үшін яңа материаллар бере. Туған ауыл шул саяқатларының тәсірінен туған әсер. Туған ауыл шығырын ұқығаш, сөздерінің бек вадилігіне әктивар етесін. Ауыл, тау, башы, шешме, суы, тәмі, еңі. Бұл шығыр Тоқайның туған ауылына, қазіргі ашар айыны, ұшылауыш ауылына бағышланып язылған. Шыннан да ауыл қалқы орынға салынған, ерак түгіл шешмесі де бар. Башқа келген екенші пекер. Неге туған ауыл? Неге туған ауылым түгіл? Хикмет шында, сөз конкрет ауыл турында ғана бармай, ол ғымымләштірілген образ, халықның яша орыны, бұл бет менің туған ауылым турында язылған деп тәуіліп қоясын. Қазір әйрегіз тыңдық әлі,
туған ауыл Алмас Мұнасиповке, халықара конкурслар лауреаты, Қазан сүлгісі конкурсында гран-при яулаған талантлы яш жаршыбыз Рената Бадамшина. Қашалыз. Ләкин алар ұшыраша алмыша қалалар. Мені Тоқай вафатына 3 йыл тулу ұңайы білән мұны сөздер яза Ғаяз Исхақи. Тоқайның өлімі татар милләті үшін бик зур юғалту екен деген, шағырның мирасы қалқыбызның мәдәни милли тұрмышының негізіне әйленәшегін күннән күн Тоқай мәрхумның милли рухлы бүтін татар яшләрінің жанын рухын ашлы барған кіби, күн сайынаның қиыметі де көтерілешектір. Аның татар милетіне қызметі, әйтіп қалдырған байлығы, мене 100 мінгер мәртеге арташақтыр. Міне жұшынды сөздерді язып қалдыра Ғаяз Исхақи. Тоқай бит яши өліп кете, хасса халінде, бұла бігінде, Бұлғар номерінің 40-шы номерінде яши ол. Қызғанышқа қаршы, мен әшуші Бұлғар номері қазір қазанда жоқ. Аны сөйтіп ташылағанлар, аны орына түзіп қойғанлар современный көбетажлы үйірт, офистер енді. Көп ішленсе де Тоқай үшін, ләкін мен отырған жерлер бүтінісі де сақланып қалмаған. Мәселен ол 5 йыл ғұмырын өткен ашушы Бұлғар қастаға әрлей қонақ қанасында тағы нешәдір йылдар Амур қонақ қанасында не үшін бір қонақ қанадан екіншісіне көшіп жүрей. Шүнки жылға тоя алмай Тоқай. Аның бүтін тәні салқынан қорыла, әміне врачларға барыға ұшанып бітмей. Ұшанмай мен де врачларға де, ермей оларға ұшанмай. Хәмін әмінде бір істәлігі бар Тоқайының, тынағы түгізәлі. Күндерде бір күн хәстәм келіп, ауырып деген сөз.
баягы шүпрәкләр астында хәзән яфрагы кебек дирелдәп ятканда бер сүкенгә Рамазан гаете икәнлеге исемә төште. Аллаһу Худаем, мин гает көнне дә шушылай дирелдәп ятармынмы? Юк, бу хиштә ярамый. Юк, бәйрәм хөрмәтенә мин докторга да ышанам дип уйлап ятканда ишеге ачылып бер иптәшем килеп керде. Иптәш, кара әле, син нәрсәне бизнестән файдалы дигән идең әле? Аспиринны? Син бар, иптәш, шуны алып кайтсана. Иптәшем даруны алып кайтты. Менә сиңа бер сөкен. Гает җитте. Гает көн мин йокыдан торып киенгәч тә бер стакан җылы су белән аспиринны эчтем. Бөтен Казан буе истерәләп йөргәнем, визитның берсендә мин тирләдем, шапырма тиргә баттым. Менә аспирин нишләтә. Ул көнне иртәгәсен, аның иртәгәсен мин һаман аспирин ишәм. Бизгәк килми иде, гает бетте, Корбан бәйрәме җитте, ул да үтте. Мин һаман бизгәкне, ул килде исә, аспирин таягы белән кыйныйм. Димәк, бизгәк тә аспирин, бизгәк тә аспирин. Менә ул вакытның дары. 1913 елда Шагыйрьнең саулыгы күзгә күренеп начарлана. Гәрчә ул күп язса, күп эшләсә дә яшәүнең мәгънәсе турында уйлана. Күңел авыр уйлар биләп ала. Шигырь шушы кичерешләр тәэсирендә язылган хаста хәле дип атала. Безнең талантлы шигырь сөйләүчебез, татар әдәбиятын яратучы Гөлфия Якупова. Хәстә хәле. Габдулла Тукай. Көн туа. Мин һәр көнне хикмәт, мәгънәдән бик зур эш күрәм. Күз йомам төн буе. Йомсам катышкыш төш күрәм. Юк янымда шын кеше булсанда да мин шит күрәм. Белмәдем капшап, фәкат һәр йөздә кагаз бит күрәм. Бетте иман, мәрхәмәт, шәфкать, мәхәббәткә тома. Бәйле корбанлык кеби алда кызыл кан ит күрәм. Кышта очкан күбәнәк төсле гүзәл кызлар миңа ник йөриләр ди? Кирәксез бер чуарлык дип күрәм. Җирдә нык баслы аяк астында йомшаклык күрәм. Эй үлем, мин синдә бер хәсрәт, бер шатлык күрәм. Акмый тышка мәгънәләр, кипкән күңелнең чишмәсе, калган урынында хәләкәт чокыры, баткаклык күрәм. Юк нәҗәт, фикрем шиерсәм дә үземнән үзгәгә. Кызган ислам гәүдәсендә, кагбәсендә бат күрәм. Тик болай бер авырумынмы? Әллә Апломовтамы? Көн сайын йөз сулса сулсын, жанда ни кытлык күрәм. Авыру жанның бишмәте, тәнне даваның төрлесе берлә һәр көнне ямый. Иртән тагын йыртып күрәм. Бар иде бит ялгыз калып, җырлап юанган чакларым.
ярты жырда инде. Күкрәкне тотам да йөткерәм. Тукайның соңгы көннәре Клячкин больницасында үтәп идендә, Аллага шөкер. Бу хәзер бу бинада Казан сәламәтләндерү министрлыгы дип аталган министрлыкта здравоохранение. Шунда төп врачның бүлмәсе, кабинеты, шуның өчен бу истәлек сакланган, Аллага шөкер. Әле без бүген Тукайның Тукай һәм мәхәббәт темасына кагылмаган идек, әлегез шуны турыда сөйләп алыйк әле. Хатыбызлар тарафыннан Габла Тукай үзенә игътибарны сизә. Әмма бу очракта ул бик сак. Күбесенә аны дана хистән өстен түгел микән дип уйлый. Һәм барыбызга да билгеле булган исем Зәйтүнә Мәүлүдова Тукайдан мәхәббәт хисен уяткан кыз буларак тарихка кирип калган. Аларның очрашулары да инде зур очрашу дип әйтмәс идем мин. 3-4 мәртәбә очрашканнар. Тукай гомумән хатын-кызлардан оялган. Һәм Фатих Әмирхан, менә шушы Зәйтүнә Мәүлүдованың туган тиеш кешесе улуг язучыбыз, Тукайдан сорый, нишләп кызлардан качасың ди, уларны таныштырмакчы була кызлар белән. Һәм Тукай әйтә бер сөйләшүендә: «У меня печать проклятия». Аның бер күзенә ак төшкән була. Ни өчен дигәндә, үзенең бабасы Зинатулла йортында яшәгәндә кызамык белән авырган, аны дәвалаучы булмаган инде. Шуның өчен качан үләр икән бу бала дип көтеп торганнар. Шушы балалар арасында аның бабасы икенче бер хатынга өйләнгән була, 7 балалы. Шушы 7 бала арасында Сабира исемле апасын фәрештә итеп гомер буе исендә саклый Тукай. Менә бабасы калган ипи кисәкләрне җыеп кайткач, балаларга тарата һәм шунда Сабира апасы гына Тукайга үзенең кисәген бүлешә. Менә шушы Тукайның исендә калган. Читкәрәк киттем. Менә шушы Зәйтүнә Мәүлүдова истәлекләр язды. Аның улы Атилла Расих. Ишеткәнебез бардыр шулай ук безнең күренекле язучы. Шушы әнисенең шушы зур язучыны бүләк иткән ханым ул Зәйтүнә Мәүлүдова. Әйткән үшәләр берничә мәртәбә очрашалар, ләкин шушы мәхәббәт хисләренә көчле, ялкынлы мәхәббәт яшел яны булып кына калган билеле, ә безгә шагыйрьнең дәртле сөю хисе, гүзәл җимешләрен ядкар итеп калдырган, мәхәббәткә багышланган шигырьләре Тукайның бик күп. Кем белер кадерен, кем белер кадеренне җаным, дәртле күңел булмаса, наз итәр кемнәргә гөл, каршында былбыл булмаса. Бу җырны хәзер сезнең каршыгызда башкара Наилә Дусметова, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, вокал студия җитәкчесе, бу җырга көйне язган Рөстәм Якин. Каршы алыгыз. Кадерен юә, җан
Тәмам кирәксез вә яраксыз дим.
иен баш сәждәгә Аллаһы хак, Аллаһы әкбәр дим. Кадерле дуслар, милләттәшләр, аңлагансыздыр инде бүгенге кичәбездә мин Тукайны сезнең яңа яктан ачырга теләдем. Тукай һәм дин темасы. Менә бүген яңгыраган шигырьләрдә, җырларда сез инанмагансыздыр, чөнки Тукай өчен иң беренче урында ул билгеле иман, дин, Аллаһка ышану. Шәхси тормышы һәм язмышы да халыкның шушы авыр язмышына якын булуын аңлаган шагыйрь үз иҗатында моң зарга урын биргән. Мескенәдән тыштан уйный, тыштан көлә, ямьсез якны уйлап куя эчтән генә. Һич кайгысыз булса кеше, адәм түгел дигән караштан тора. Дуслар, менә хәзер мин сезгә киңәш дигән шигырен укытам. Шуның белән тәмам булып килә кичәбез. Тукай турында сөйләргә булар бер туктамый. Кечкенә генә гомер үткәрсә дә, кыска гына гомер үткәрсә дә. Аның турында сөйләргә дә сөйләргә. Киңәш. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул. Кешеләргә сереңне сөйләгәс бул. Эшендә нәрсә ялганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең йыла, үзең көл. Ашып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен шулай сөйәрләр, бәхетсезләр, бәхетсезләрнең үсләреннән көләрләр. Сирең белгәч кызартырлар йөзеңне, жүләр бу дип ашылмаслар күзеңне. Әгәр басса сине бер-бер заманны, еламы йомшамас хәсәт һәм кайгы, утыра улакка, кайда һич кеше юк, сабыйдай тәмле-тәмле күз яше түк. Килеп керсә берәү нәкъ шул чагында, сиңа мин бер киңәш әйтим тагын да. Диген син, күзләрем нектер авырта, үзелми яш ага кеч һәм иртә. Менә шушындай киңәш бирә безгә Тукай. Сереңне сөйләмә ди, кайгы хәсрәтләрен күрсәтмә, эчендә булсын. Без 20-нче гасырда Тукай белән яшәдек. 21-нче гасырга Тукай белән атлап керәбез. Тукай мирасы яшәгәндә милләтебез дә яшәр. Татар халкы милләт булып яшәгәндә Тукай да яшәр. Тукайны өйрәнү, иҗатының әле билгеле булмаган якларын ачу, аны зурлау, аның бөеклеген буыннан буынга җиткерә бару галимнәребезнең, әдәбият белгечләренең, дин әһелләренең һәм укытучыларның изге бурычы, изге эштә Ходай ярдәмен бирсен.